Башкорт Чәле Республика фестивале. 92 елдан берле узгарылмай турган ул, зоналарда гына узгарылган. Ләкин менә бүген бөтен республика масштабында фестиваль итеп, ярминкә итеп, осталар үзләре сакырылды. Ата-бабалардан аманат булган курай, эпос, оҙон көй, сәсән һүҙ, тирмә һәм башҡа аҫыл гәүһәрҙәребеҙ бөгөн дә беҙҙең өсөн ғәзиз милли ҡаҙаныштарыбыҙ булып ҡала. Халҡыбыҙҙы меңәр йылдар буйы йылытҡан, илһамландырған, ҡурсыған хазиналарыбыҙ ҙа бар. Башҡорт кейеҙе,
аҫалы балаҫы, сигеү биҙәү һәм ағастан ырылған, таштан, металдан сүкелгән әйберҙәр. Улар араһында башҡорт шәле тигән мөғжизәлә йәшәй. Башҡорт шәле тигән дан биргән, ошо ҙур кәсепте, халыҡты йәшәткән, донъя көттөрткән, эшкә өйрәткән, тәрбиәләгән ошо ҙур кәсепте беҙ бөгөн пропагандалайбыҙ. Кәримә ханым, һеҙ башҡорт кейеҙе булһынмы, ҡорамасылары булһынмы, рәссамдары булһынмы, һеҙ ана шундай ижад кешеләрен һәр ваҡыт күрәһегеҙ. Һәм уларҙы алға сығарырға тырышағыҙ, халыҡҡа күрәтергә тырышағыҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙең башҡорт шәлен, шәл бәйләүселәрҙе ҙурлаған ҙур эшегеҙҙе күрҙек. Ошо шәл бәйләү эшенә үҙегеҙ ниндәй ижад тип ҡарайһығыҙ? Нет ничего более женственного, чем женский платок. Самый женственный головной убор. Вот вы знаете, я как-то подумала, с какими животными можно сравнить козу? Вот своенравное животное. У нас мужчины даже говорят, «Козада мал булган екен». И тут же козу начинали презирать. Я подчеркиваю, что начинали. Сейчас они уже друг поиначе относятся. Это очень такое независимое животное. Я пришла к выводу, что это кошка. С кошкой вот сходство. А еще думаю, с кем же коза схожа? И вы знаете, оказалась женщиной. Вот совершенно независимые. Вот три, сложно, конечно, их сравнивать, но у них у троих есть одно общее качество. Они все очень теплые, они все очень независимые, они все очень гордые, и вместе с тем для них очень важен дом, очень важна семья. Вот я сейчас думаю, вот идет какая-нибудь красавица в хороших таких, роскошных мехах, скажем. Но вы только представьте себе, сколько же проклятий, сколько боли и крика в каждой шкурке, из которой пошит ее туалет. А вот представьте себе, идет женщина в пуховой шале, вроде ничего особенного, стоимость его 2000, да? Но там столько любви, ведь коза эту шерсть отдает по обоюдному согласию. Вот добровольно отдает эту шерсть. Сколько теплой информации, сколько любви несет такая шаль. Вот вы сравните, какая информация там и какая информация тут. Это удивительно. Может быть, это кажется странным. Я, конечно, не отношусь к клану зеленых очень сильно. Давно доказано, что естественные материалы, такие как вода, как камень, как дерево, как пух, шерсть, они ведь несут информацию. И они этой информацией делятся. И вот представьте себе, на голове у вас какая-нибудь красивая песцовая шапка, полная крика и боли. Или на голове у вас пуховый платок, полный озорства совершеннейшего, полный вот такого характера независимого, сродни который женскому, и полный, в общем-то, доверия к человеку. В нем, в пуховой шале, в пуховом изделии есть доверие к человеку. Борондан шәл ояһы булган, башҡорт шәленең данын күтәргән төбәктәр бар. Улар Йәнсура, Күгәрсен, Хәйбулла, Стәрлебаш, Федоровка, Мәләүез, Миәкә, Ғафури, Әбйәлил яҡтары. Быйылғы күргәҙмәлә Дәүләкән, Кушнаренко, Ырымбур өлкәһенең Ҡыуандыҡ һәм Һарыҡташ райондарынан килгән оҫталар ҡушылды. Бөтә ауыл халҡы бит шул шәл менән, мамыҡ менән туйына бит инде. Кисләрен кис утырып, борынғы йолаларны өйрәнеп, әсәйҙәр, атайҙар бит инде кис утырға барған саҡта менә шу шәлдең ситен бөтөп ҡайтып, кис утырға ебәреп, тигенә шәлләрҙе бәйләп ҡуйып, уйындар уйнап, башҡорт йолаларын өйрәнеп, шәл бит инде беҙҙең ҡулда ла, аяҡта ла, тамаҡта ла тигән кеүек, аяҡтарыбыҙға йөкбаштар, бияләйҙәр ҡулдарыбыҙға, шапкалар, шарфлар, хатта бит инде ул шаль беҙҙең
Билдәребезде менә ревматизмнарда лечить итә бит инде. Аяктар авырткан сакта мамыгын бит инде, тубыктарга куябыз бит инде. Бар яклап та ул безнең тәнебезне лә, янебезне лә йылытусы, яшәтүсе, көрләтүсе шәл безнең стәрле баш шәле. Ошо байрамга 100дән ашу шәл алып килдек. Башкаларга бирделәр 2шәр эштәр генә, безгә 4-әүдә бирделәр. Хайдар алманык. Безнең девиз İlker dursun halkımız, üstelde bulsun kımız, asıl mamıklarımızdan şerbeylesin hakkımız, mına şul bizden diviz. Sanmışsız, niye gece sanmışsız, eteşiniz kupey sallan, niye şunu almışsız, hissetmişsiniz sanmışsız, niye gece sanmışsız, niye bizden bulacağımızla karşılanmışsız, Это действительно важное историческое событие в нашей современной жизни, потому что мы только сейчас по-настоящему начинаем обращать серьезное внимание на развитие народных художественных промыслов, народных художественных ремесел. И оказалось, вот даже на этой сегодняшней ярмарке у нас так много мастеров, у нас так интересно живет, наши села живут, интересно на Урале, в Башкирии, с развитием традиционных художественных ремесел. Народ столетиями, тысячелетиями копил свои знания. Когда не разрешалось, когда угнетались эти знания, их запрещали. Там. Сегодня это так нужно, это важно. Сегодня поднимается дух народа, культура народа. И вот сегодняшняя ярмарка – это вот яркий показатель того, что мы лицом повернулись к своему народному искусству. И не только башкирцев, но и тех всех народов, которые живут на Урале. Вот. Ну и башкиры, конечно, тут вот в пуховязании очень серьезно заняты, еще давних времен. И эта традиция столь велика, и надо поддерживать и развивать. Апаларының һәр кайсының үзенә генә билдәле бер бизекләр бар. Һәр кайсының аның үзенә бер төрле ям биреп тора. Һәр бизек. Ул ике кешенең дә бер төрле бизек булмый. Һәр кайсыныкы үзенә аерым бизекле. Ак шәлгә үзенә бер төсерәк бизек матур төшә бит инде. Менә бу шәлгә менә үзенә бер төсе матур бизек төшә. Һәр бизек үзенә менә төсенә карап, мамыгына карап бәйлибез инде менә апалар безнең шулката тырышлар шушы шәл белән гомер иткәннәр алар шәлләрне сатып балалар үстергәннәр бәләкәйдән оны балаларына өйрәткәннәр оныкларына өйрәткәннәр. Пуховая шаль как элемент национального костюма, она должна возвращаться. Она должна возвращаться в зимние костюмы. Она должна, может быть, даже возвращаться и в сценические костюмы. Ну а фольклорные костюмы она должна возвращаться тем более. Danlı uldarың һәм кыздарың, йондыз булып балкысы талантларың менән дан тоткан гүзәл еркәй. Тагы бер
йөрәгем, ул ен сура шәлдәрем. Ак инәйдәр, уңган килендәр, яшь кызларның тилбер кулдары тудырган, ip киткес, мөгъҗизәһин, ен сура шәлем. Егетләрнең уктары зыңлап үткән көмеш йөдектән үткәрлек, нәфис нескәһин ен сура шәлем. Газиз йөреберде йылаһын, капма Хуррем буйларының гүзәллеген, яшь кызларның серен, уңган еңгәләрнең моң һагышын, туган як бидәтләрен үҙеңә һалган һин ен сура шәлем. Йәнгә сихәт, тәнгә дауа, күңелгә, ҡулға дәрт кенә биреп ҡалмай, йыр-моңдарҙың иң дәртлеләрен йырлатаһың, моңландыраһың, ҡанатландыраһың, байрамдарға, йыйындарға, еңеүҙәргә әйҙәйһең һин, ен сура шәлем. Күргәзмәгә 200-гә якын шәлдәр алып килдек. Унан тыш бик күп палантиндар, косынкалар, оюктар, бирсәткәләр. Башлангыч классларда хезмәт дәресе бар бит инде. Тәүдә нисек итеп энә тутырга, йомгак килтертәм дә энә тутырга, тәүдә ябай гына итеп башлайбыз инде. Нәскиләр, бияләйләр, тәүдә бер катлы гына итеп бәйләп, шуннан китәләр инде. Без үҙебездә шулай өйрәндек. Моны мин хәтерләйм, әсәйем миңа өйрәтә башланды тәүдә. 5-нче класста утырганда инде. Аны бит инде ул үзе тиз генә бәйләй, буны хатта шәп бәйләй бит инде. Буны карап ултыртты бит, карап ултырып өйрәнеп буламыни? Өйрәтте, кет, юнет белмәйһең дип куйды бит инде. Адактан яйлап бары үзең өйрәнәһең. Бары өйрәндем. Әйе, менә, Аллага шөкер. Дебет носкилар бәйләп киһәң, аяктар өшемәй, дебет бияләйләр бәйләп киһәң, шул кулдар өшемәй. Шулай шал бәйләгән вакытта biz үзебезнең нервларыбызны тынысландырабыз. Шул эште эшләмәһәң, бер көн берәр кат бәйләп алмаһаң, күңелдәрдә нидер yetişмәгән кебек, дус кебек безгә әйе. Шәл бәйләү эше үзенә күрә бер хатын-кызларга гына хас, шундай бик авыр да, еңел дә булмаган шунда иҗади эш итеп кабул итәм мин. Ярминкә күргәзмәләр дип әйтәйек, Башкортстан Республикасының бик күп районнарынан, Стәрлебаш, Зянчура, Күгәрсен, Мекә һәм башка районнардан килгән безнең халык осталары, хатын-кызлар зур кинәнис белән халык халкына үзләренең эшләрен тәкъдим итеп, уларны матур итеп халыкка yetkерә белеп, үзләренең осталыктарын күрсәтәләр. Һәрбер оста үзенең күңелен, үзенең ошы дәртен, үзенең иҗатын халып эшләйдер, хезмәт итәдер дип. Шулай булгач, бүгенге ошы байрам өчен без бик канәгатьбез. Снапта bunday bayramlar күп булһын, халык
катнашып торсын. Безнең ошо районнарда, авылларда яшәгән осталарыбызның куллары бер вакытта армаһын, халыкка хезмәт итеп торсыннар. Өфе Ырымбур юлында, Көйргәле буенда, Батмулиндан булабыз без. Ермалай авылынан. Без булабыз Максутовта, Таймактыр авылыбыз. Данлыклы Солтангәрәев, Нагыр якташыбыз. Бына дигән йортыбыз бар. Куран тулы малыбыз бар. Малы бардыр, ганы бар. Шәсе дигән ганы бар. Үз бала үстердек без. Шаугыр килеп яшәйбез. Һәрбер эшне күмәкләшеп, бергәләшеп эшләйбез. Ишәүһенә артык түгел. Шәл бәйләгән гаиләгә. Дүртәүһе оста һәр эшкә, бере маһир бәйләүгә. Без бәйләгән шәлләрне биләкләре семәрле. Дуктарга сәлам әйтәбез. Ура аталары саклы. Ырымбур өлкәһенән дә килгәндәр. Ысынлап та мына Ырымбур өлкәһе ул русча әйтмешләй Оренбургский платок диләр. Ул безнең халкыбызның шәле бит инде. Хәзерге заманга килгәндә ысынлап та бу әгәр дә ошлай дәвам ителһә, модага кереп, без бәлки матур подиумнарда күрербез шәлләрдә киеп йөргән кызларны. Иң яхшы халык товарлары, иң яхшы товарлар исемлегенә индереп буламы башкача әле? Әлбәттә индереп була, ләкин яхшы кимәлгә күтәрү өчен тагы эшләр бик күп әле. Шәлдең тарихына кайтканда университетларда укытмайдар, мәктәпләрдә укытмайдар. Ул буындан буынга килә торган кәсеп, ул хатын-кыз үзенең кызын өйрәтә, өләсә үзенең яшьсәрен өйрәтә бит инде. Шул елдан ел килеп ул моны безнең традициягә әйләнгән бит инде. Без шундай юнәлештә эшләһәк, шәл республикабызның йөзе булып торасак. Мин инде монаха 50 ел шәл бәйлим. 7 яшьтән бирле, 1нче класста укыганга төшкәннән бирле әбием шәл бәйләргә өйрәтте. Безнең авылда шул шөгыль шәл бәйләү белән яшәделәр. Шәл белән безне киендерделәр, укыттылар, әтиәниләребез йорт салдылар. Иптәшем белән өйләнешкәч, шәлләрне Средняя Азияга, Үзбәкстанга алып барып сатып, менә безнең 1нче семьябызда машина алдык. Елына 20 шәл бәйләп була. Шәл ул йылыта да, бәйләгәндә тынычландыра да. Шәл хәтерне яхшырта, тынычландыра, эштән арып кайтып, шәл бәйләп утырсаң, яңгә рәхәт булып китә. Коллективное мастерство. Прямо сейчас на наших глазах из этого необычного комочка кухарь появится 4 клубка нити. Именно, ведь сегодняшний день пуговицальный промысел зачастую является семейным делом, в котором принимают участие все, от мала до велика. Федоровкада безнең менә шушындый шарфлар бәйлиләр. Бу шарфларны минем белүемчә безнең районда гына бәйлиләр. Бигрәк тә Денис, Коралашык һәм Новософиевка авылларында бәйлиләр. Федоровка районында шәлне башкорт, татар халкына бәйләп калмый, шулай ук башка халыкларда мордвалар, чуашлар, урыслар да бәйли. Башкорт шәле Федоровка районында яшәгән бөтен халыкны да җылыта. Федоровка шәлләре ул безнең республикада гына билгеле түгел, шулай ук Оренбурда, Сибир якларында, Америкага да барып җиткән. Федоровка районында бүгенге көндә бик күп кәҗә асрыйлар. Шәлле мамыкларны сатып кына алмыйлар, үзләренең кәҗәләреннән алалар бит инде. Шулай ук мамык саталардан да. Мин бәйләргә өйрәндем 6 яшымда. Минем әнием бәйли. Әниемнең эшләре бар монда. Денис дигән авылдан Кәүсәрия Кантемирова.
Башкортостан Республикаһының Мәдәният һәм милли сәясәт министрлыгы башкорт шәленә арналган конкурс, фестивальдәрде 20 елдан ашу элек үткәрә башланы. Баш калабыз Өфөлә, Күмертау калаһында, Стәрлебашта шәл фестивальдәре булып үтте. Өфө кала мәдәният һарайында башкорт шәле республика конкурс ярминкәһе узгарылды. Безнең мамыктарыбыз ялтырап тора, ефәктәр, озындар. Күп шәлләр бит мамыктар яталар, йоклайдар. Ә безнең шәлләр йокламыйлар, олар торып матур дип торалар инде. Шәлләребез матурдар. Бәйләүчеләр шәлдә бәйләгән сакта бит инде күрдегез бит инде. Бездекеләр менә утыралар бәйләп торганда, улар күңелләрен бирәләр, йырлайдар. Менә безнең Гөлфиза Хайруллина үзе шәлдә шапалап утыр, үзенең матур дип йырлап ибәрде. Күңелләрен биреп, Гөлфиза, Фәрида апалар, кызлар бии эшләр. Нишләп шундан шәлнең давахы булмаган. Күңелебезгә шифа бит ул. Шәл белән яшәгәч, шәл безгә рәхәт яшәргә ярдәм итә инде. Безнең Күгәрсен районы элек-электән үк шәл осталары менән данлыклы. Дөрес шәл бәйләүчеләр безнең районда бүгенге көндә лә хакланган һәм улар бүгенге көндә лә үзләренең дебет шәлләре менән безнең районыбызда данлайдар дип әйтермен мин. Менә без бүгенге күргәзмәгә шәлләр, вәлләр осталарының шәлләрен алып килдек. Һәрбер оста шәл остаһының үзенең бидәге була. Менә әле карап сыктым бындагы мәйданда. Менә бу бидәк
бесәй табаны дип атала. Ул берәһендә лә юк. Ул күптән онытылган биҙәктәрҙең береһе. Менә мин шул биҙәкте үҙем бәләкәйҙән бәйләгәс яратып, һәр ваҡыт шәлләремә төшөрәм. Менә был минең үҙем бәйләгән шәлем. Беҙ алып килгән шәлләрҙең оҫталары Альмира апай Абдуллина, ул хәҙер пенсияла, пенсионерка булһа ошо көннәрҙә һаман да шәл бәйләй. Аның шул тиклем матур шәлдәре. Минсылу апай Хисмәтуллина, ул да пенсионерка. Шулай булһа да һаман да шәл бәйләй. Үҙе ҡалдарғыҙы. Ҡалдар ауылы беҙҙең Күгәрсен районында шәле менән маҡталған ауыл. Анан һуң Зифа апай Сәлмәнова әле беҙҙең район китапханаһында эшләй. Шәл оҫтаһы, менә аның шәлләре. Раушания Азналина, беҙҙең мәҙәниәт йорто эшсеһе. Ул шәл дә менә ошондай ниләр, бөтөн эшләр шул Раушанияныҡы. Настроение һәйбәтме? Һеҙҙең хәлегеҙ нисек? Һәйбәт. Һеҙҙеке нисек? Һәйбәт. Һәйбәт дигән балалар, молодцы. Урамда уйнағанда мен итлемеймін. Мен итлеймін бірінші тапқыр ултырып, әсәйімдің шәл үйрәтіп, шәл бәйләгәндән үҙемде итлеймін. Һәм мына бүгенге конкурста күҙҙе бәйләп ярыштырҙылар. Беҙҙә күҙ бәйләп ярышыу юҡ, беҙҙә шәлде бәйләү оҫталығы тикшерелә. Шәлде нисек бәйләүгә, матурлығына, биҙәгенә һәм тиҙлегенә ҡарап. Күҙҙе бәйләп түгел, шәлде беҙ былай ҙа ҡарап бәйләмәйбеҙ. Беҙ аны былай ҙа ишаранда ошой ултырып бәйләйбеҙ. Дәрес әҙерләгәндә ошой, дәрес әҙерләп шулай еп һалып бәйләнеләр. Күҙ бәйләп түгел. Беҙ шуға саҡ ҡына еп һалып ярышаһың. Епте просто оҙонлоғона ҡарап һуҙалар. Шуны кем тиҙерәк бәйләп бөтә, кем күберәк бәйләй, кем матурыраҡ бәйләй. Шулай ярыш. Ете кешенең ебен бер епкә һуҙалар да. Әле беренсе тапҡыр республика күргәҙмәһенә килдек. Беҙгә был күргәҙмә бик оҡшаны. Оҫталарыбыҙ беҙҙең бик күп. Ошондай күргәҙмәләрҙе беҙ үҙебеҙҙә лә үткәрергә кәрәктер тигән уйға килдек. Оҫталарыбыҙҙы барыһында күрһәтә алманыҡ әле. Күргәҙмәләрҙе ойоштороуҙа кешенең күңел йылыһы, ҡулының нәмәгәҙер оҫта булған эштәрен күрһәтеп, балаларға өйрәтергә, мәктәптәрҙә ойоштороға кәрәктер, менә ошондай күргәҙмәләрҙе ылыҡтырырға кәрәктер тигән уйҙа менә йөрөйбөҙ әле беҙ. Элек-электән, мин бәләкәй саҡтан уҡ беҙҙең иң ҙур ауылдар, иң элек ауылдар бит. Бөтөн оләсәйҙәр, әсәйҙәр оло булыуына ҡарамаҫтан кисләр ултырып, шәлне төтәләр, күмәкләшеп шәл бәйләйҙәр ине. Мамыҡны иләп, күмәкләшеп, берсе төтә, икенсесе өмәләр ойошторалар, кис утырыуҙар ойошторалар. Менә мин 3-нче класста уже шәлнең ситен өйрәттеләр миңә. Еңгәйләр 12-шәр, 15-шәр шәл бәйләп, менә ошоноң белән тормош, балаларын уҡыталар. Әле дә шулай ул. Аның бер ваҡытта да шәлнең модаһы сыҡмай. Сөнки ул берҙән йылы, икенседән бит кеше үҙенең ҡул йылыһын бирә, шулай бит. Беҙ үҙебеҙҙең ҡул йылыһын бәйләүселәр, кешеләргә өлөшәбеҙ тигән һүҙ. Киленнәргә бүләк итәбеҙ, менә мамыҡ шәлдәр, косынкалар, менә шундай нәмәләр бүләк итергә тырышамын мин. Ул иң ҙур бүләк. Бәйләп торам, йырлап торам, бәйләп торам, инеп торам, тағы ниҙәр оҡшамай. Эй, душамай, душамай, ҡулым эштән бушамай. Эй, душамай, душамай, ҡулым эштән бушамай. Ҡулмаҙымда сиртеп торам, һөйләп торам, көлөп торам, тағы ниҙәр оҡшамай. Ҡулмаҙымда сиртеп торам, һөйләп торам, көлөп торам, тағы ниҙәр оҡшамай. Ҡулынан килгән кешенең эшедер дип уйлайым. Ну, күңелле һалһаң, эшләп буладыр дип уйлайым. Мин менә бер саҡтан инәйемә ҡарап, апайыма ҡарап өйрәндем инде. Инәйем шул үксә бәйләргә, тәүҙә уң һыуы бәйләргә өйрәнеп, шунан һуң балаларым, ҡыҙларым булды, улым булды тигән күп шуларға бәйләп, кофталар, шапкалар бәйләп, шәл белән мауығым яңы башланды. Дәүләкәнегә барған саҡта борма, борма юлдары. Дәүләкәнегә барған саҡта борма, борма юлдары.
Менә шулай кайтканда үлгәндең кызлар. Менә шулай кайтканда үлгәндең кызлар. Газеттен басылганды, телевидениеннен, бейстеннен тоже безгә күрәтә бит Оренбургская областьта. Карап торабыз көндә карабыз инде. Шунда рекламалар күрдек. Шун бит әйтә иркәм бездә барып сыгая дип. Шун ишетеп шуна килдек инде. Куандык бит район бит инде. Бөтә авылдан йыелып шунда киләләр дә осрашу, шал осрашу. Хаталар, кем алышыналар. Шал базары тиләр. Оренбургдан да киләләр, Башкириядан да киләләр, төрле яктан киләләр. Мәскәүдән дә. Шул карап шәлдә кондыктан алып китәләр инде. Шәлләр биде бала сак алып кайта. Менә әле бик якын итеп килдек бу менә шәл хатан кызлар янына. Без бәләкәй сактан Янсура районында үстек бит инде. Атлай башлаган стигәс иртә була. 5нче классларда укыган сакта без шәл бәйләп Бират аксанын ханын аңлай башлагас куандыкка алып барып шәл хата инек. Матур шәлде алайык микән дип куанып карап торабыз. Менә бу шундай уста бәйләнгән заманса бу менә шәл инде һәр вакыт шәл менә бу буны бите йөргәле ябыны була. Күрәте бик кызыклы эшләнгән. Буны бит халма бидәк ди торгайнык шулай бит. Ие. Халма бидәк ди торгайнык. Уртагына менә бисәй табаны куелган. Ие шул Яштан бәйләгән. Яштан бәйләгән менә шул. Үзебез бәйләгәс инде акса кирәк бит инде, яшәргә кирәк. Укыту нимәне балаларны укытырга кирәк. Инде хакны карап тормайбыз. Сораганнарга бирәләр гоя. Кеше шул шалга сипе менән үзләренең яшәүләрен гарайлар. Бәйләп шулай хатып йөргәннәр күпме? Күп. Каждый өйдә тигәндә була. Каждый өйдә бәләкәстән бит. Теге нидән килгән бит уже поколение дигәндәй. Буан килгән шул бәләкәстән шал бәйләтеп йөрәтеп. Мин менә үзем уже 2нче класста шал бәйләп үзем. Бәйлиләр. Үтәле бәйлиләр. Шал эше, наверное, бетмәк ул дип уйлыйм. Үсәр, наверное. Вы знаете, мода все-таки это должно быть в первую голову здоровье. А шаль это здоровье. Шаль – это красота, это тепло. И многие наши дети, которых мы очень любим, и которые сейчас, к сожалению, бегают с голыми пупками в холодную осень, были с нашей большой-большой любовью обернуты шалью, согреты от болячек, от простуд именно пуховой шалью. В Башкирии нет, наверное, ребенка, который не был бы согрет шалью. Belek tugul da yanım kubelek tugul yana gidirgin da anna gidirgin da anna gidirgin Kara veren tirisinden kama bulur deyimle kama bulur deyimle Anna gidirgin da anna gidirgin da anna gidirgin da anna gidirgin Yigirip düşüp yerinden yanık bulur deyimle yanık bulur deyimle Anna gidirgin da anna gidirgin da anna gidirgin da anna gidirgin Шушы кичәдә үземне яшь чагыма, әниләрнең яшь чагына, үземнең бала чакка кайттым. Шундый матур итеп шәл өмәләре искә килеп төште. Менә шушы күренешне без бүген күрсәттек. Мамык шәл бит инде, буын-буыннан килгән.
Хәзер нисә буын халкы шуның белән яшәп килгән. Шәл безнең борын-борынгы ата-бабаларыбыз белән тоташтырып торган безнең бер ак юлыбыз дип менә минем күз алдыма килә инде. Яшәү чыганагы дисәндә мин ялгышман. Бәләкәйдән үк үскәндә, әниләр шәл бәйләп утырганда, аларның кырында уйнап утырадым шул шәл белән җырлап. Шуңардан, может, минем дарда килеп чыккандыр җырларга. Сәрваш районына килгәс, кайнәмдең тугандары шулай шәл бәйләп утыруларны һәм тиз генә мин дә өйрәнә алып алдым. Шәлде әйтер идем, килендәрнең уңганлыгын күрһәтүсе, бәйемдәрнең дуслыгын берләштереп торусы шәл. Әтием колхозда эшләсә дә, әнием өйдә шәл бәйләп үй бетергәннәр. Минем өчен ул шәл дәүләт инде минем өчен. Шәл бәйләп әле булса да файдасын күрәбез. Шәл яшәү чыганагы. Бала буларак шәл бәйләп минем әле үземнән калган энеләрем, сеңелләрем дә миңа рәхмәт әйтәләр инде. Мин үзем Шакмагышта укысам да, анда тоже шәл бәйләү ягы бик юк иде без укыган мәлләрдә. Шәл бәйләп, шуны сатып, ул яклар безнең якка караганда әйбергә байрак яклары. Чөнки анда завод эшлидер. Шуна мин шуңа әйберләр салып, энем Бәләбәйдә укыйдыр, аңа посылка ибәрәдер. Авылдагы энеләремә, сеңелләремә дә әйберләр алып, посылка белән салып җибәрә торган. Алар шуны гамәл искә алып миңа рәхмәт әйтәләр инде. Әсәйләр белән шулай кис тутырга йөреп, авылларда өйрәнеп, мәктәптә укый башлагас, шул шәл сите бәйләргә өйрәнеп, әсәемнәр мин авылдан район центрына йөреп укыдым. Бер атна яшәй торган район центрда. Әсәем биреп ибәрә торган миңа атнага бәйләп итеп кайтты бер шәл сите. Мин шул шәл ситен бәйләп итәм дә тиз генә кемдәндер алып бер кешенән 3 сумга бәйләп торган шул шәл ситен. Үземә акча эшләй торган шул вакытта ук. Менә бүген күрдегез бит инде, бүген хаткан шәлем. Теге апай монда утырган апай, мин тисе хастаты карап тордым, әлеге окшаны тыйны. Ул апай Германиянан кайткан апай булды. Килгәс, бая мероприятие беткәс, минең янга килеп, мине табып, туган үзең бәйләнеңме, шәлеңне окшаны карап та тормаем дине, күземне йомып бирәм, 3000 гырагын да бирермен дип әйтте. Шул инде менә шул шәлгә таянып яшәйбез бездә. Бөтен бөтен районны шулай инде гомумән алганда. Безнең Илхам, между прочим, районда бер егетебез, танцевальныйны беткән танцор егетебез, матур итеп бейи, режиссерский яктан да ул көчле ул. Мамыкты, шәлде карамайынса күрдегез мәне ничек итеп эрләп утырганын. Коллективым мине калдырмый инде. Бер вакытта. Аннан кайтканын көтүп алдык. Хәзер репетицияга килмәгәчтен җидик үзләп көтәбез. Аптырагачтын иптәшемне яллап машина белән авылга барып алдым Илхамны. Калдырып булмый бит инде бу кешене. Әйгеләрдә катнашырга уфага килгән, истәми машәлләренә җиткәнчеләр юганы, байыны бая, байыны бая, аның шәрәте ямылып каялар бая. Безнең заманнарда кызлар калмыш бирегә, егетләр малып бияләр бишүккә килгән, байыны бая, байыны бая, аның шәрәте ямылып каялар бая. Советский кәҗәләрнең модасы бетте инде, российский кәҗәләргә шәп заман җитте инде. Больной гаиләнәләр сәламәт булырлар иде. Мабык шәл бәйләсәләр.